21 сентябрда район үзәгендәге Яшьлек стадионында милли кросс узды. Ул сентябрь айында уздырыла. Анда илебезнең барлык төбәкләре дә катнаша. Бу актив ял итүне һәм хәрәкәт итүне өстен күрүчеләрнең, даими рәвештә физкультура белән шөгыльләнүчеләрнең бәйрәме. Ярышларны башлап җибәрү тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Данис Саддинов, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Айгөл Вафина, район башкарма комитетының яшьләр эшләре һәм спорт туризм бүлеге башлыгы Алмаз Бахавиев һәм башкалар катнашты. Чабышу ярышларын Рөстәм Гобайдуллин җитәкчелегендәге Балык бистәсе яшь армиячеләр отряды башлап җибәрде. Тулырак газетаның 27 сентябрендә чыгачак санында укый аласыз.